Эфирда тыйма тапшыру һәм мин аның алып баручысы Рүзәл Әхмәдиев. Безнең тапшыруда гадәттә җиңү өчен яхшы кәеф, мантык кирәк. Ә инде бүгенге тапшыруга матурлык һәм гүзәллек пунктлары да өстәлә, чөнки без халыкара хатын-кызлар көнен бәйрәм итәбез. Бәйрәмдә гадәттә җыр, бию, яхшы кәеф була. Бу тыйма тапшыруында даими рәвештә һәр вакыт бар. Әле ул гына да түгел, безнең тапшыруда бүген искиткеч гүзәл матур кызларыбыз, танышабыз. Җырчы, татар эстрадасында стиль өчен җавап бирүче, талантлы кызыбыз Рената Тей. Сәлам, Рената. Сәлам, барыгызга да. Рената янында кем булырга тиеш дип уйлаштык, киңәштек, баш ваттык та. Сәйлән фестиваленең финалистын Динә Хәбибуллинаны чакырырга булдык. Динә, сәлам сиңа да. Сәлам. Җырчы, Ямле группасының солисты, алып баручы һәм бик күп музыкаль премиялар лауреаты Алина Давыдова. Сәнсез. Һәм нинди бәйрәм, нинди матурлык көне Сәйдә Абдуллинасыз булсын ди. Сәйлән фестиваленең финалисты Сәйдә Абдуллина. Сәлам. Менә шундый командалар белән без әлеге бәйрәмне бергәләп билгеләп үтәчәкбез. Беренче тур безнең гадәттәгечә сүзсез җыр дип атала. Безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, нинди җыр турында сүз барганын аңларга кирәк булачак. Төймәгә басып дөрес җавап бирсәләр, аларга 1 балл. Инде беренче тур, беренче бирем, экранда игътибар, командалар. Нинди җыр? Так. Нәрсәләр күрәбез? Әйдәгез, уйлыйбыз бергәләп. Йөрү кызлар. Кызлар, ниндидер кызлар? Ниндидер кызлар инде бастылар. Үзебезне танып алдым. Шуңа күрә бастыгызмы яли? Мин беләм. Аңа гына түк. Әйдә. Нуктагыз монда. Әйдәгез. Мөмкинлек. Яшьләргә юл бирәбез. Монда карап, Сәйдә, монда карап, бәлки сиңа җиңелрәк булыр. Казах кызлары бугай или белмим. Юк, әйдә, ни буйлап, нәрсәле? Ватаным Татарстан. Татарстан сүздә булган нинди җырны беләсең? Ватаным Татарстан. Ватаным Татарстан. Әйе, аннары? Бу нинди группа? Ямле. Ямле буйлары. Ямле. Сүзләрен белеп бетермим бу җырны. Бу? Ямле. Кырлар буйлары. Әйе. Ватаным Татарстан. Ямле аның. Аның күрсәтә. Аның кырлары. Кырлары, әйе. Җавап кабул ителде. Минем башымда башка җыр яңгырый. Нинди җыр яңгырый сезнең башыгызда? Кичә тыңлаган җыр. Җавап кабул ителде, Сәйдә. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Бүгенге көндә бигрәк актуаль җыр булып чыкты бит әле бу. Матурлык турында булгач инде әлбәттә, кызлар турында булгач. Карагыз, монда күбрәк яшьләр активрак була, әйе. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең яныларын аңламыйсыз. Мин шаянда гел почетта һәр чак мактыйлар. Димәк, җавап кабул ителде. Сез әгәр башка фикерегез булса, сез әйтә аласыз. Бармы фикерең? Юк. Юк. Дөрес белдем. Дөрескә охшаган. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк инде алайса, бәлки дөрестер дә. Димә булдрасыз. Ник шаяртасыз, йөрәгемнең яныларын аңламыйсыз. Исәп 1-1 һәм хәзер без тагын бер биремебезне экранда карыйбыз. Монсы инде авыррак, безгә теге 3нче бирем булгач, ул инде авыррак булырга тиеш. Әлбәттә, кызлар турында. Монда инде бәлки җырын белмисездер дә, ләкин
шулай сүзләрен сүтә, шише, сіз инде бүрәнә суда батмый деген жырны мен әле. Башта басырған. Басы просто Ярый, мен сізге айттым. Ушак. Әйме мында бар. Ушак бар. Ушакны яндырырга. Ушак ут булайны, ут, әйдәгез ут деп алайық. Утта янмай, менә әйдәгез менә беренче сезгә біраз. Утта янмай, суда батмай. Бу нәрсә? Авыл, аннары? Кишләре. Нәрсәләр анда кишләрен күктә? Йылдыз. Мен білем ответні. Хәзер туктагыз. Әгәр алар дөрес җавап бирмәй икән. Авыл, йылдызлар. Юкмы җавап? Хәзер туктар. Бу бәлки Әйдәгез мен Лилия Муллагалиеваның җыры. Лилия Муллагалиев Безнең авыл кызлары, йылдызлары. Шул инде. Йылдызлары. Авыл кызлары, авыл йылдызлары, һәм моның шәһәр кызы. Суда батмый, мен киен оныттым, җырлап бирә алмыйм. Сез монда бөтенсен утта янмый, суда батмый, авылның. Эх, без авыл кызлары, что такое? Авылның йылдызлары. Сіз Рената авылдык кызына шулай. Авыл кызымы? Сіз авыл кызымы? Эшкә батыр дигән сүзләр бар анда. Эшкә батыр дигән сүз бар. По-моему, минем фикримчә. Тыңлайгыз, әйдәгез, тыңлайгыз. Лилия Муллагалиева. Зак сез сөйләшербез. Дөрес җавап. Шынлап, қандай сөздері бек көп анны. Сыйырды да сауабыз, утынны да ярабыз, айоғысы башқа жерден яра. Енді әфәрин, енді дұрыс жауапны бір кім білмәді әйдегіз тыңлайбыз дегенші бірнеше мезгіл алдан сіз әйтіп үлгірдіңіз, һәм білдіңіз. Демек, исәп әлігі турда 2-ге 1 һәм біз келесі турға күшеміз. Икенче турыбыз арттан алга дип атала һәм хәзер безнең командаларыбызга әйләндерелгән җырларны тыңлап оригиналын белергә тиеш булалар. Әлбәттә, безнең гүзәл кызларыбызга багышланган тапшыру булгач, монда җырларыбыз да шундый матур һәм матурлык турында. Матурлык әлбәттә хатын кызны кием бизи, иратны гамәл бизи диләр халкыбыз. Шулай да кием турында, ниндидер матурлык турында булачак җырлар. Бу инде сезгә әз генә җеп ошы, подсказка булды. Сез инде үзегез шишеп бетерерсез. Лидер француз җырына охшап китә. Алина? Кием ниндидер кертелгән, диме? Кием бар монда һичшиксез. Хатын кыз киеме һәм аның аерым бер төсе бар әле. Үзенә күрә. Монда бер төсләр, монда бу җырда төсләр бик күп, дөресен әйткәндә. Анда кием төсе, Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, яшел зәңгәр күлмәгеңне киясең. Сүзләрен белмим. Яшел тубайларга чыгасың. Шулайрак инде. Мен җырласам, тамашачылар кача башлар экран каршысыннан. Җавап кабул ителде, зәңгәр күлмәк җыры. Бу хәзер дөрес булса, инде без аны ишетәчәкбез. Тыңлыйбыз. Зәңгәр бигрәк матур җыр инде. Гади генә булса да шундай тирән әйме мәгънәсендә. Сагыну турында, мәхәббәт турында җыр. 1-0 әлегә исәп. Әйдәгез икенче бирим безне тыңлыйбыз.
Жауап. Алина, сіз халық жырлары... Яш ғымырымны сандали аяғымды сандали түгіл пима яш көңілімді тайма. Гіннәги аяғымда сандали түгіл пима яш көңілімді тайма. Гіннәги аяғымда сандали түгіл пима яш көңілімді тайма. Аннары, мұнан соң енді менімше бұлай жырлағаннан соң дұрыс болмаса да. Біз енді сізге бір бал берер едік, ләкин шулай да бұл дұрыс жауап, әйдәгіз дұрыс жауапны шулай да тыңлайбыз. Аяғымда сандали түгіл пима яш көңілімді тайма. Аяғымда сандали түгіл пима яш көңілімді тайма. Әфәрин, 2 бал сіздің енді есепте. Қазір біздің әлі тауын бірнеше бірімбіз бар әлігі турда. Мен сізге тауын ендедір шындай энергетика, дәрт, ауыры жібересім келе. Сізді әзірек жіберсәгіз бола. Жіберебіз. Біз бетінде бүгін бәйрем күні. Тыңлайық үшінші бірімбізді. Ayaklardan boşka kötərilə bizim təzir. Şuraya kış günü giyeler buna. İtik. İtik. Şəli beylədim, şəlimi tügərək tügül, şəlimi tügərək tügül. Ənə gidirgindəyim. İtik mi нәрсесін қоға бұл етеміз? İkisi de yanından yasala bitindi. Şəlbeylədim. Şəli tügərək tügül. Cevap kabul etildi. Dürüst cevabına aydagız tınlayın da. Мен ойладым. Şunlukta şunu yüzüne diken tügərək tügül. Əfərin, dürüst cevap. Əfərin. Yok bunu bitti. İnternet tuttuk şu internet. Самый қызық İyi жерінде. kızı Секретің айтарын ишітесің сен. Мен міне ишітті алдан артқа міне нендейдір мотивларын ишітіп алам. Ол түгілдірдіп өзімні кері бұрам. Бұл жеріне мен Рузель мені подсказка бергеш кіне мен тоже таныдым. Әйдәгіз келесі берімді тыңлайбыз. Бұл уақытта білерге керек бітінді. Бітті? Yok. Siz bolsunuz. Қалфақның табылған шағы түгіл ме? Аққалпақтың табылған шағы, туғанларының сағынған шағы. Біз әлі бек Ирақта едік біз, 70 шақырым жерден келдік біз. Аққалпақтың табылған шағы, Аққалпақтың табылған шағы. Туғандарының сағынған шағы деп білеміз. Сіз білесіз? Қойдан сіз білесіз деп ойлап қойдым. Әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлайық, ишітті әлегендар жырны. Бірінші нотадан оқ білдім, лекін мені икілендім. Әзірек ұшаны жетмегендір дейін. Икілендім. Істеуіне олар да басын
басмадылар әлі. Мен инде алар Инде сез бастырдым. басасыз дип уйладым мин. Дөресен әйтәм, мин ишетмәдем. Арттан алга җырлар белән авыр, ишетү авыр булды миңа. Дөресен әйткәндә. Тыңлыйбыз. Басты бите. Алина тағын басты бителеге түймеге. Шабата, шабата, шабата түгел ыйык. Сен жаны неге Біліп бітірмін Әйді, бирге. Әйді, бирге. Неге ялғыз Неге ялғыз ерге. Әйе, нәқ шулай. Сүзләрі нәқ шулай. Дұрыс мекен? Дұрыс. Ишітәшәкбіз. Дұрыс болса 5-0 бола бит жамағат. Тыңлайбыз дұры жауапын. Сен жаны неге Мен Айгүл Бариеваның соғышын танырдым. Әйді, бирге, неге ялғыз ерге. Без бик отырмыш шулай. Аның жыры бар. Енді құрттылар сықойу әлігі тұрда. Исә 5-0 әлігі тұрдансың. Ура! Сіз не олар үшін шот түгіл міне? Әлбәттә шат, елмай бирәбез. Олар үшінсіз шот. Үшінші турда нәрсе болған? Үшінші турда ғылмен бүтін нәрсе өзгерерге мүмкін, чүнки ол Әлбәттә. бик ауыр тур. Һәм онда енді кішілеріні білдірге керек. Сізге әзгіне подсказка болды. Айдаңыз келесі турға көшеміз. Музыка яңғырайшақ, мен сізге жырлайым. Жырлайым деп айту енді ол бик... Реп ұқым, ая, менің әбетімше реп ұқым. Реп ішіткеніңіз бар ма? Ая. Онда бабай репні тартқан, ондар әби репні тартқан. Міне шулайра қазір мен сізге реп ұқым. Мен аны интернеттан алдым. Һәм сізге кім турында жырлағанымны білерге керек болашақ. Күңілләре анын Хаман 18-де, Таулы районда туған, тумаған 8-де. Үзі де шәп жырлы, шулай жырлы иптәші де. Бик тату ғайле олар, үрнәк бар кішіге. Әнилер жырларын, жырлылар яқтан. Бызылмыша қалып, біз болып қатқан. Татар эстрадасын бара, ул әйдәт. Исімін бірге әйтик. Ул Зәйнәп. Әфәрин. Шынында Зәйнәп апа. 18-де көңілі дегеннен аңладым мен аны. Чөнки Зәйнәп апаның көңіл хаман 18-де деген жыры бар болған. 18-де. Шулай болған. Biz хотя ушулай жырлап отырабыз. Дұрыс жауапны біз енді экранда көре аламыз. Ура, дұрыс. Зәйнәп апа, рәхмәт. Зәйнәп апа сізге 1 балл берді деп әйтик. Рәхмәт. Икенче бірім аңладық. Иң мөхим неше ойнарға керек екен. Давам етеміз. Мұнда әзірек сәткені отырған тауышын ашсақ бұл әзірек. Зилін ярата, илі дәсіе аны, әсәхнәдә вақытта әйтерсің ұша жаны, анын кебек ғұрур басып жырлаушылар сирәгәлі. Андый қыю қызлар біздің фалқыбызға кирәгәлі. Йығылса да тұрып, баса барлық кішләрін жайып, юригіне жырласа да. Илсия Бәдреддинова. Йығылса да тұрып, баса барлық кішләрін жайып, юригіне жырласа да. Илсия Бәдреддинова. Илсия Бәдреддинова. Жауап қабыл етілді, һәм әгер дұрыс болса, ол біздің экранда барлыққа келешек. Әфәрин! Ура! Исә бірге бір, үшінші биремді башқарамыз. Музыкалар білдірім. Музыкалар рәхәттәй. Сіз бейітті отыра аласыз, тыңлайды аласыз. Бұлай бұлай? Музыкасы бик матур. Нешке тавышлары белән эстрадаға үтіп кірді, прическасы әйтерсіңлә Пугачеваныкі иде. Шул бір жырын, матур жырын халық хаман искә ала. Ул жырында урамнарда сөйгән кеше югала. Төнлә урам карап икән, тәүге ярларны урлый. Әлфия Әзғамова. Әлфия Әзғамова. Қойсы сүзден аңладыңыз?
Төнне урлый. Төнге урам дейдің мұсың? Төнге урам қорак икен. Пугачев. Тәуге ярларны урлый. Исыман. Прическасы. Прическасы. Нишке тауышы белән. Нишке тауышы белән эстрадага өтіп кірді. Сіз тыңлағансыз екен мені? Әлбәттә. Әлбәттә. Дұрыс жауап экранда қарайбыз. Молодцы. Әфәрин, 2-1. Әлі ол мұнда жыршысы Улчаллыдан шунсы күзге ташлана, исімі һәм фамилиясы бір хәріфтен башлана еді. Демек, Әлфия Самова, әфәрин сізге. Мыңлы тауышы білән бүтініңні таң қалдырды. Иділ турында жырлар һәммә жерден яңғырады. Әлі қойларға барса да татар қызы болып қалды. Бүтін татар халқы үшін ұл жеңіші болып қалды. Хәзір инде өсіп жетті тік тауышы хаман. Әйе? Сейде Мұхамеджанов. Сейде Мен Мұхамеджанов. де шулай ойладым. Иділ турында жырлар һәммә жерден яңғырады. Демек, жауап қабыл етілді. Мен де шулай ойладым. Хатын қызларының интуициясы алар һәр вақыт. Динәдә минем белгән өлгермәде генә басырга. Әзгіне қалды демек дұрыс жауапны әйдәгіз қарайбыз. Әфәрин, Сәйде Мұхамеджанова, исәп 3-1. 5-ші берім, тыңлайбыз. Нинди жыр-жырласа да хитка әйләнә, ұзын күлмәге білән сәхнәдә әйләнә. Аның елмайғанын күрсәм кештә бұтамасы. Гүзәл Уразова түгел ме? Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова деп ойлайсыз сіз. Һәм біз жауапны қабыл етеміз. Сіз ойларға тілемесіз башқа? Шулай деп. Yok, ё-моё, озын күлмәге. Дальше хотела послушать, алданрак. Бөтен жырдан хит Венера ясый. Ганиева бар бит әле озын күлмәклеләр. Елмаю гына ни тора, Гүзәл Уразованың безнең елмаю бик матур миңа калса. Бөтен жырдан хит Озын ясый. күлмәге, мин бөтен образларын күз алдына китерә башладым. Сіз битендә хатын кыз буларак. Белмим. Ярар, әйдәгез жауап кабул иттек. Жавапны кабул иттек һәм без дөрес җавапны тыңламыйбыз, карыйбыз. Әфәрин, Гүзәл Уразова. Миңа җырлап бетерергә дә туры килмәде. Һәм без әлеге балны сезгә тапшырабыз. Бу раундта да, бу турда да 4-1 исәбе белән Алина һәм Саида командасы алга чыкты. Ни дисәң дә, безнең уйныбыз матур булды. Чөнки катнашучыларыбыз искиткеч гүзәл. Җиңүче ул барыбер җиңүче булып кала инде. Ни дисәң дә, мин аларны игълан итәм. Әлбәттә, бу Сәйдә белән Алина. Ни дисәгез дә, бүген матурлык җиңде. Чөнки хатын-кыз бер кашан да җиңелә алмый. Хәтта җиңелсә дә, ул барыбер җиңә. Гадәттә кеше алдында. Демәк, біз сезгә кызлар шулай матур булып, ягымлы булып калуыгызны телибез. Һәм инде безнең дөньябызны тагы да матурландырып, нурландырып яшәгез. Һәм инде әлбәттә шул теләкләр белән без үзебезнең тамашачыларга да, кызларыбызга да әйтеп калабыз. Һәм шундый теләкләр белән сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз!